Егетләр, суган тураганда йыламас өчен аш-су бүлмәсеннән башка бүлмәгә чыгып китегез. Хатныгыз сездән башка да бар эшендә ул башкарып чыгара. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген бик матур гаилә. Иҗади тандем дип әйтелгән. Сәхнәдә алар бергә, тормышта алар бергә, ял иткәндә дә бергә һәм аш-су бүлмәсенә бүгенге тәмле көрәшкә дә бергәләшеп килделәр. Димәк, бик матур җырлы дуэт дисәк тә буласыны, дөрес бит? Монда әле без калганнарын тапшыру дәвамында ачыкларбыз. Гөлназ Азнакай кызы һәм Актаныш егете Илсур Шәрипҗановлар. Бер кул чаба алсак та булыр. Бер кул чаба. Сәлам Илсур. Сәлам Булат. Сәлам Гөлназ. Кайда сезнең бүләкләрегез? Бүләк кирәк безгә. Бүләкләребез безнең бар. Бармы? Без инде иҗади гаилә буларак әле безнең төп эшебез дә бар. Без инде икебез дә менә безнең Татарстанның халыклар дуслыгында дуслык йортында эшлибез. Һәм инде бүгенге көнгә килгәндә бик актуаль мәсьәлә булып тора, инде бу төрле халыклар бездә яшиләр, дустана, ничек дус яшәргә тырышалар. Һәм инде без беләбез, siz bilmisiz икән, без сезгә әйтеп китәбез. Безнең инде менә халыклар дуслыгы йортында 35 оешма урнашкан. Алар анда яшиләр, үзләренең телләрен, мәдәниятен үстерәләр, саклап калу өстендә көрәшәләр. Дуслык турында әйтеп китәбез икән. Дус инде менә дом дружбы дип әйтәбез без аны. Без инде үзебез телендә дуслык йорты. Дуслык йорты. Менә дуслык тематикасы булсын өчен сезгә шундый кичкенә генә презент Д хәрефе менә үзегезнең музеегызда матур булып торсын. Булай яра. Яхшы, бик зур рәхмәт Илсур, синең кабул итәмен мин аны. Һәм җитәкчеләргә шулай безнең кайнар сәламнар. Дус булыйк. Димәк, тапшыруны башларга кирәк. Аңарчы инде аңлатып үзем мин сезгә. Сез әлеге тапшыру кысаларында бирелгән вакытта әйтик 40-45 минут эчендә нәрсәдер әзерләп бирергә тиеш әлеге ризыклардан. Берсерәге продуктлардан дип әйтик, яшелчәләрдән, итләрдән. Бүген сезнең ит урына монда күреп тора бауыр. Бауыр, бәрәңге, помидор, кыяр, суган һәм кишер нәрсә кирәк инде тагын. Без ашый торган әйберләр. Без инде күп уйлагач, менә бүген төп ингредиент ул безнең бауыр. Шуңа күрә мин инде бауырдан куймак пешерергә булдым. Бауыр кыймагы. Бауыр кыймагы. Так. Һәм гарнирга инде менә духовкада пешерелгән чеснок белән кыздырылган бәрәңге. Шулай. Ризыгы шул. Кабыксыз, кабыгын чистартмыйча. Юк, кабык белән. Кабыгын чистартмыйча. Ә синдә Илсур? Минеке строгановча бауыр була. Тәрҗемәсе шулай була торгандыр инде. Строганов фамилия. Тәрҗемә итмәйм. Строгановча. Строгановча Бауыр ул булган граф, аның повары, шеф-повары аңа әзерләгән булган менә шушы ризыкны. Мин бүген аны эшләп карыйм, әзерләп карыйм, ничек килеп чыга. Димәк, бар граф, син аның бүген пешекчесе. Шулай шулай. Граф син булырсың. Рәхмәт. Мин килеш. Мин ризадыр сирәге. Әйе. Һәм берәр төрле салат та кирәк бит әле салат. Һәм салатка килгәндә инде күрәбез монда бик күп яшелчәләр. Менә мин шәхсән үзем яратам. Менә монда руккола да бар, яшелчәләр, укроп, суган. Һәм иң яраткан минем ризык ул авокадо. Менә монда күрәбез һәм минем авокадо ишендә туралган шундый матур гына ясап карыйбыз без инде. Яна кыяр дип торам авокадо икән. Кыяр бар. Авокадода бик шундый тәмле привкус була авокадодан, шуңа авокадо белән шундый бер салат. Син нинди салат булачак? Минеке дә шул авокадо, руккола һәм помидор, укроп. Кабатланмаска тиеш бер-ике ингредиент, яме? Юк, Илсурныкы майонез белән була име? Майонез белән була. Ә минеке зәйтүн майы белән булачак. Менә инде команда итә башка диме? Команда кебек. Хәзер син шундый Нигә шулай була ди? Без әзерләндек бит, Булат. Әйе, монда дуслар берничә минут вакыт аларга әзерлеккә булды. Димәк, инде вакыт бетән калмады, эшләргә кирәк. Эшли башлыйбыз. Җиңнәрне сызганыпмы? Сызганмыйчамы? Әйдәгез, эшкә керешегез. Тапшыруыбыз башланды, эш китте. Ә без инде тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы Ачык акционерлык җәмгыятенә чиксез рәхмәтләребезне белгертәбез. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савытсыба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савытсыбаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм игътибар, Кукмара мәрмәр исәкле инновацион савытсыбалар тәкъдим итә.
Мондай югары технологик эслек сезнең савыт сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагын да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, тава һәм шуеннарны күк мара коллекциясендә табарсыз. Булып чыгама, Илсур, син бавырны иде үзең эшкәртәсең, бик оста тотынгансың кебек Менә эшкә. өйдә бик еш пешерергә туры килми. Сиңамы, Гөлназга дамы? Бавырны әйтәм. Бавырны. Бавыр йомшаграк булсын өчен, ул бит инде катып китә. Бер корып китә торган, кибеп китә торган әйбер. Менә шушы пленкасын салдырырга кирәк. Салдырырга кирәк. Шулай. Так. Хәзер менә аны салдырам. Ну, шунда басым аны бетәм, бик оста башкарасың. Секрет буенча гына әйтәм булатайм, менә шушы пленкасын салдырырга мин Илсурдан өйрәндем. Шунна. Син миңа әйтәле кияүгә чыккач эшләп белә диреңмисең, Гөлназ? Юк, беләдер инде. Дөресен әйтүгә. Алдамыйча эшләп белә дирең нәрсә? Беләдер инде. Беләсезме, мин бит инде үзем яшәдем, теге үзем генә, үз көймә генә, тиз генә пешерелә торган бер нәрсә. Ул бутка булсын, ул макарон яратам иде мин үзем. Кибеттән алынган. Бавырга килгәндә бавырга минем теге. Бик особо мин. Кияүгә чыктың, Кияүгә чык. бавыр ашты килә башлады. Ну, төрле ризыклар пешерергә туры килә инде. Көн сайын Илсур ул үзе бәрәңге белән итне бик ярата. Ул инде ит төрле булырга может, тауык та булырга була. Инде менә шул бавырны да бер тапкыр пешергәч, пленкасы белән пешергән идем. Пленкасы белән син пешергән. Беренче тапкыр имештә. Хәзер тыйлыйм Илсурны. Илсур телен йота. Илсур авырат. Нәрсә хады? Пленкасы алырга кирәк нормально. Ул инде миңа аккуратно гына нормально аңлатып бирде. Син моның алмагансың дип инде. Әйтәм, белмәдем. Алаларда мен ярты сорадым. Әйе. Я Илсур, әйтинде син каян белдең бу серләрне? Өйләнгәнче, барышыга туры килдем әле. Әни өйрәтте менә. 14 яшьтә мин Казанга театр училищесына укырга китеп бардым. Ул инде менә үзең генә яши башлыйсың, үзеңә өйрәнергә кирәк булыр. Әлбәттә пешерергә. Пешереп бирүче юк. Пешереп бирүче булмас минем кебек дип. Менә шулай керләр юырга да ул өйрәтте. Керләреңне дә үзең юасың була, ашарга пешерергә дә үзең юасың була. Вариант. Рәле. Кирдә Ул таны хәзер эшләми. Эшләмиме? Хәзер эшләмим инде хәзер ул Хәзер эшләрне. безнең кирҗу машинасы бар. Рәхәт. Әйе. Үтекләргә кеше бар. Үтекләргә? Үтекләргә мин үтеклим, әйе. Юк, шалбарларым да син үтеклисең. Әйе. Әтә бит ир-егетләр тегеп шалбарны. Юк, үзем дип. Юк, бездә беләсезме, теге менә вакыт булмаса була инде, минем вакытым җитеп бетми. Илсур аңа бик теге нормаль күренеш, үзе дә алып үтекләргә. Бик мөмкин. Әйе. Ул яктан димәк сездә гаиләдә эш бүленеше юк инде. Әйе. Яшисең. Юк, алай. Кем элгәрәк, кем ничегрәк. Шулай. Үтүкләгәндә борыннар кабара инде качан. Аныкы. Юк, бүген монда мөмкин көрәшергә, бөтен нәрсә җыелган менә сезнең. Бер елдан артык вакыт узды бит өйләнешкәнегезгә. Әйе, безнең ел ярым булды инде менә. Ел ярым, әйе. Янчыксың гаилә тормышы менә. Бит беренче елларда бик авыр, бер-берсенә әле күнегәләр, бер-берсенә яраклашалар, кемдер юл куймый, кемдер киресенчә күбрәк үзенә юрган тарта дип. Теге аңа хәтле бит инде без таныш идек. Юк, әле таныш идек. Без менә гади сүз белән әйткәч, бер ел уже яшәп карадык. Ләкин ул яшәү безнең булды гастрольдә. Без бер ел дәврендә, менә сентябрьдән алып августка хәтле, әйе, мартка хәтле, гастрольләр белән йөрдек. Анда бит инде без көне буе иртән торасың, шул кешеләр. Йокларга ятасың, шул кешеләр, сәхнәдә шул кешеләр. Юк инде ул кешеләр йокларга ятмыйсың. Ятасың, анда да шул кеше гастрольдә, менә шулай яшәдек әле без. Гастрольдән кайткач, бер көн узды, 2 көн узды, ничектер күңелсез. Гастроль вакытында Булат без белән мәче шикелле идек, чыннан да. Аның танышуы да шулай булды, белән мәче кебек. Илсурда инде характер буенча лидерлык характер аның, минем дә шулай бирешергә баш бирергә күнекмәгән. Җиңелергә яратмый безне. Миңа да ошамый иде, аңа да инде Илсурның бер сүзе миңа җитә калды. Син мондый характер белән бер кашын да кияүгә чыкмаячаксың диде миңа Илсур. Сиңа түзеп яши алмаячаклар дигән. Әйе. Син шул вакытта Миңа беләсең, шундый обидно булган иде. Һәм, нәрсә шәтәсең инде гомер. Үземә. Карарбыз әле. Юк, әле ул
вакытта Илсурны үземнең егетем буларак, ирем буларак Кузаны китермәгән инде. Yok, bütünlüğü. Yok. Elimin koyup eniye zorlanaydım. Metin mine bu Ilsur şişti. Şulay ettirip gastrol bitti. Hem gastroldan sonra biz koyduk da и Әйе. Кайттыктан әйтәм бит, менә ошулай. Курамаш дәрәҗә җитәсенә кайдасында бер көн уза, 2 көн, 3 көн нәрсәдер җитми карале. Юк, нәрсәдер түгел бит, бу бит кемдер җитми. Гастроль бетергә бер атна кала. Biz Gülnaz bilan ketdik. Bir kun yo'l bor edi bizning Samara shaharida bo'ldi bu. Birer qo'ya borib. Guleytirga. Ey, Guleytirga ko'ngil ochib qaytarib shulay bir savdo o'zagi topdik da internetdan izlab ketdik shunda. Bardık, kirdik. Bardık, aşadık. Kinoda qaradik aya. Biz onun bilan do'stda edik. Lekin to'lashganda mine du kitirib to'lasha edik. Lekin onları do'stlasha edik. Mine shunday normal ko'rishmaydi bizga. Şundan Samara bizni birlashtirdi, bir-birimizga qoribizda. Çünkü shunda nechikdir muhabbat o'ti qobinib ketdimizning ikki orada. Ishqin bo'lib oldi. Qo'yandirganda jigiribizda tuk berdi. Shu bir atna bo'yi gastrol bitgancha, konsertlar bitgancha biz birga. Yarar gastroller bitadi, Qozonga qaytamiz da bitay endi bu deganda. O'ylagan edik, lekin mine 30 martda bo'ldi so'nggi konsert. Qaytdik da Ilsurda mendan yiroq tug'ilgina yashaydi общежитиеда. Ham shunda men 10 aprelda o'zimni ko'zimga operatsiya yasadim. Lazerniy korreksiya. Ham shundan so'ng nechikdir mine ko'zlar ochilib ketdi bit malay. Janımda yergan. Janımda Ilsur basib turadi. Meytem mine so'ng Ilsur olga da qaytib ketganligini nechikdir mine sog'inib, onlar endi 20 aprelda mening tug'an kunim. 25 yaşıma endi neler kızlarını çağırıp tuğan günü ötkərgəndə Ilsurnu tanıştırdım. Bu benim yegitim deyip. Hem şunda da kızlar mənə şul jitede qalğandır. "У тебя такой симпатный парень." Siz kıstaşlı başladılar sizi. Тихо, тукталış. Şolayrağı yol. Şunda anın enekəşi de var, Nəsim nitip hem uzaqda o'tmişə 1 iyun günü biz уже nikah yasadık. Молодцы. Молодцы, комплиментсizde. Tatlımalar da yani. Luğa başında yıllarda тұрған мәхәббәт тарихы болды. Kino çırgılarla. Gülnaz ayı Ilsur şöyle canlıklarda. Yani biz indi sizin мәхәббәт тарихын білдік, иләні шоу болғандар деп ышанабыз, тойлар ясағансыздар. Аллаға Шулай бит, никахтан соң 11 sentyabrda bo'ldi to'y. Biz endi 1 iyunda nikah yasab, onları iyun, iyul, avgust türlü meclisler işlep, ikimiz akşasın bu meclisin işlebizde. Toy külmelerini satıp alabız, bunu alıp, külep koyabız. Bizning toy deb әзірләдік. Әзір yok, etilerimiz de bizning yok, boy sponsorlarımız da bu yok. Özü bizning küçüklerine tayanıp. Молодцы, алай қадірін білесің дейді. Şulay. Алай болса көптеп Getirip bir işi olmadı, özümüz üst güçümüz bilen көтердік. Жарар көтер деген міне біз енді нелер темасы шештік, мен де білем. Екеуіңіз де яшия дейсіз қалғансыз. Гүлназ да, Илсур да шуңа көре бүтін нәрсе ятқан әнилер желкесіне. Қазір уақытта сенің әни Қозанда білуімше жыршы Светлана Сабирова. Сенің әне қазір уақытта Ақтанышта шылай бет? Ақтанышта сен әлі сіңілің бет кішкіні, ежелі 7-ші сыныптағына жүрмейді. Ләкин ол ауылда оқымай, бұйыл аны Ақтанышқа, гимназияға, күшлі оқушылар мәктәбіне жіберді. Ол да қазір әне янында түгіл. Математика мәлі неде өлкеге ақсайлады? Гуманитария ма? Гуманитар яққа. Гуманитар яққа. Тартым. Ол да енді шылай жырлай, бей конкурстарда қатнаша. Қазір ол да шимбе, якшанбе күндігіне әне янына қайтып келе студент көмек болды. Сіздің ғайлада мәне сен мен білем, әтейін де жырлаған, әнейін де жырлаған. Инструмент ойнайлар еді ме? Yok, instrumentda qizg'anishga qarshi men o'zim da o'ynarga aylandim. Yo'g'isa bayanlar da, garmonlar da bor edi, olib qaytib berishlar da bo'ldi. Nishlabdir meni menga sabırlıq yetmedi. Sabırlıq, tüzümlük, sabırlıq yetib bitmedi. Şulay aytdilar endi bir narsada o'ynarga aylanirga, bir narsa ko'naga kirishim 45 minut vaqt kerak deb. Mana shu 45 minut menga sabırlıq bir 5-10 minut pipildatib o'tiradi. So'ng aytdim, so'ng demeysen gitar pipildate alasız mı endi? Gitar alıp şunda? Yok, anday aylar.
Yok, Илсурның күбрәк менә спорт өлкәсендә үзен нарак сыный. Шулай менә спорт. Я спорттан килеп җиттек без. Без бүген гатабыз шулай. Әйе. Куркасыңмы? Менә Бу бит. эшләрне кем башкара иде? Илсурга бирәсеңме, үзеңме? Үзе Я, Гөлназның эше бара, Илсур сиңа. Булат, минем дә инде монда ингредиентлар, продуктлар бөтен сездә тәртиптә туралган. Хәзер миңа кирәк булачак гарнир әзерләр өчен. Бәрәңге пешерәм мин үзебезчә улча гына әйттереп. Бар бездә. Су кирәк була. Без аны бәрәңгене пешерәбезме? Пешерәбез, әйе. Һәм кирәк булачак. Һәм кирәк булачак миңа таба. Синең бавыр бик күп бу пешерәк табада җитәр дип уйлыйсың. Җитә. Ә мин инде хәзер учратымда монда он салам. Һәм блендер белән бу ату. Кадерле тамашачылар, сезгә аңлата эшлибез. Нәрсәнең ничек барганын, онны булгатабыз блендердан бергә шулай. Әйе, бу шулай әйе, шулай эшлик. Я. Бу Илсур гадәттә идә эшли торган эше диме, шулай? Юк, моны мин эшлим, Илсур эшләми. Я идә булганда ярдәм итмим әллә? Мин ярдәм итәм ит турарга, балык турарга булса, Манты ясаганда Ашарга ярдәм итә аңлар. юк, бик матур итеп бөгә Илсур мантыйны. Андый ир егетләр дә бармы, ни диярсең? Бар, үзе Шакаршы әзгенә калып бара Ну сиңа повезло, инде повезло. зарланмыйм, Аллага шөкер. Гөлназ, Илсурның беренче инструментта уйный белмәгәнен аңладык. Нервда уйныймы? Уйнаштыра инде, уйнаштыра. Спортмастер нервда уйнау буенча. Үзең менә син скрипка дисең, бер. Әйе, скрипкада. Фортепиано. Әйе, аннары бит инде мин 11нче класстан соң кирдем Татар дәүләт Университетме? педагогика университетына. Әйе. Без бит синең белән бер факультет тамамлаган булат. Шулай менә. Музыка факультеты. Менә син молодец. Мин музыка факультетын тамамлап чыккач, музыка факультетын яптылар. Син укытырга өчен синнән соң булган икән ул. Шул, аннары анда инде әлбәттә син укытучын өйрәтәләр бит инде укытучы бөтен әйбердә дә уйнарга тиеш. Анда безнең балалайкада булды, домбрада булды, баянда булды хәтта. Шуңа күрә фортепиано инде әлбәттә ансы булды. Ну берсенең принцибын аңласаңмы, сен скрипкада уйный белсәгез, устарсыз баянда да рәхәтләнеп уйный. Юк, ул икенче төрле. Булат халык мәкале. Ике төрле уен карала шул. Хәзерге вакытта туры киләмсең беренче? Туткан бармы? Юк, тоткан юк шул. Скрипкада кызганычка каршы ничектер ята, фортепианога да калган юк. Әйе. Уйнысы килә инде, конечно. Хәзер күбрәк инде сөйләргә туры килә, шулайдыр? Сөйләргә, аннары бит инде минем тагын икенче белемем бар, ансы инде госмуниципальное управление. Чиновник ти минем әби әйтмешләй. Чиновникка укып чыкты. Дәүләт эшлек. Дәүләт. Түрә. Чиновник түрә татарча. Чөнки инде эшемне алмаштыргач, менә яңа халыклар дуслыгы ачылды бит 3 ел элек, яңа бина, яңа директор безнең инде шуңа күрә яңа кешеләр җыгач, анда минем укытучы образованиесе кирәк түгел. Шуңа күрә инде мин кирдем яңа, ансын да укып чыктым, Аллага шөкер. Аннары Илсур инде өйләнгәч, минем хатынның 2 высшее образованиесе. Минем берәүдә юк. Мин киттем Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать хәзер институты инде, мин кергәндә университет. Сен булмады инде, академиядә булды инде. Булгандыр. Булат белән бу зәйтүн майымы? Зәйтүн майы. Һәм син хәзер мин анда укыйм режиссер. Әле син студентмени? Студент, 2нче курста, бу ел 2нче курста пиштем. Әле студент асрак ятасыңмы ни? Яхшы дуслар, без инде бераз гына уйнашып билдек Гөлназ белән Илсур хакында, әле алар турында белүебезне дәвам итәрбез берникадәр вакыттан соң. Хәзер безнең бу бәрәңгене затасы калды, шулай бит. Казан тәмләткечләр сибәсезме, тузлар сибәсезме? Мин үзем тузны бик күп яратмыйм. Илсур инде безнең һәр вакыт тузлы булырга тиеш ди. Җитмәсә салып башын инде. Әйе. Моны инде без озатабыз духовка. Бу әзер. Әйе. Илсурның Минем бавыр кыза тора. Бавыр кыза башлады. Без инде әлеге бәрәңгеләрне дип әйтик, кабыклы бәрәңгене 4 өлешкә бүлеп озатабыз. Майлап, тузлап һәм сарымсаклап җитгәле. Әлеге мичкә
Hozirga Jamila Kurashda reklama. Dostlar, FMTV telekanalida Jamila Kurash topshiruvi davom etadi. Ham bizda qonaqda bugun Gulnoz, Ilsor, Sharifjonovlar. Yam. Bauur bugun, bauur qizdiramiz, bauur schema. İnsanın bauuru kızar. Senin aya qiymog'ini qizdira kerak ekan. Qiymoq qizdiram. Menga bir qoti qovzira kerak hozir. Mana bir qoti qizdira kerak hozir. Ayy. Biz sport yaratamiz bizda. Kuzatirga yaratamiz. Shug'ullanirga yaratamiz. Mana hokkeyist. Da. Bola chog'ida ya tuzishi ya hokkeyist bilan deb kellangan. Ilsor, o'qiysizmi hokkey? Yaxshi yilsin bizlar. Necha yoshda? 6 yaşdan beri buzda. Yine seksiya berganlar emeldi. Yok, başta o nişik başlandı. Ovulda ne seksiya bo'lsa menda bo'ladi. Kim bilan oqtanish qayirib berganlardir balki. O nişik başlandı bizning bari yilga Yaysakul. Әти, әни безнең энекәш белән Казанга больницага китте, әти белән калдык өйдә. Әти хоккей карарга ярата. Безнең ул вакытта Чернобыль телевизор бар иде. Бар, рекорд. Рекорд да. Ул только безнең төсле итеп тә күрсәтә иде әле. Карандашдан бирдем әле. Юк, Чернобыль. Аны күчереп була иде Чернобыльга, я төслегә. Төслегә күрсәтсә, ничектер матур күрсәтми. Чернобыльда аермачык әйбәтрәк күренә иде. Әти шундан хоккей карап утыра, ләкин мин гел төслегә куеп, борт белән боз арасындагы хоккейдагы шайба үтелеп китер өчен куелган сары полоса бар бит инде күргән. Шуңа карап утыра идем. Кичкенә чакта, мен ул вакытлар 4-5 яшь булгандыр. Шуннан метргә киремәм. Әйе, раз метргә кирәк иде. Майда бит. Майда Майда фаза кирәк була. Кидермәйдеме? Төскә бирелеп. Шуннан хоккейга мәхәббәт уянды минем. Командар арасында авылда инде боз каткач, ноябрь бәйрәмнәрендә каникулда елгада боз катта торган иде. Торган суларда теге бәйли торган конькилар бар иде әле ул вакытта. Итеккә бәйләп, шулай иттереп. Бириште миндә. Юк, безгә ул эләккән ул. Аларга эләгүне әле мин. Агачтан кәшәкәләр ясап, кисеп Агач шайба белән каткан бәрәңге белән, анда туңган бәрәңге белән менә шулай итеп уйнап китеп, аннан соң инде профессиональ кешеләр ала, профессиональ конькилар ала. Димәк, ирек кешеләр үзең йөрәмдең. Үзлектән егетләр белән бергә мәктәптә без беренче урыннарны ала идек, Актанышта беренче урынны алдык. Актаныш егетләре профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнәләр. Biz үзебез генә менә шул профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнгән егетләрне мәктәп белән, үзебезнең мәктәптәге егетләр белән җиңдек без. О, монда. Хәзер миңа кирәк булса, Сиңа кирәк булса, су моны су салып, әзрәк кенә менә шулай капланырга тиеш ул бавырны. Капларлык иттереп, Туз именно. Тузны мин монда баштан ук салып булгаткан идем. Апу итегез. Ничә белмәсәгез сорагыз. Беләмме? Барысында төгәл. Әйтеп бир, үзегез хәзерге вакытта менә ярар, гел хоккейда шөгыльләнергә аңа бит аерым күп вакыт кирәк. Фитнес дигән нәрсәгә карашыгыз ничә кирәк? Ансы бар инде, бар. Залга йөрисезме, бергәләп йөрисезме? Бергәләп йөрибез, анда да бергәләп йөрибез. Мин инде күбрәк шул бассейнда бик яратам бассейн. Теге бик профессионал yüzмәсәм дә, юк, мин шундый бака шикелле, бер сәгать дәврендә упражнениялар ясап шунда, миңа бик ошый. Чөнки бассейн кирәк, тем более хәзер. Диета кигәндә, диета. Бер төрле ризык ашыйм дигән менә Исур бәрәңге бик күп ярата дигән, күп ашый. Кемдер бит әйтә бәрәңге пожарта. Тәтә бердә күрен бит азган. Юк инде, ул бит алмалай булса, аңа ит белән бәрәңге булса шул җитә. Диетага килгәндә менә безнең фитнеска Теге дөрес туклану, аерым туклану андый берләр белән. Юк. Безнең сәдә шик юк, аңа шиклисеңме ашауда менә. Бик артык майлы ашамыйбыз. Майлы кирәкми дигән. Алай түгел. Юк, ашауда. Камыр ризыклар. Юклар айтканда. Ашап йоклыйбыз. Нәдә ашарга пешереп йоклыйбыз. Ашарга мин инде шундый тәмле пирожныйлар, шундый эклерлар, чәй белән. Вот шул. Шигез белән бәйләбез. Менә икегез дә халыклар дуслыгы йортында эшлисез бит. Әйе. Хәзер сезнең эшчәнлек нәрсәгә әйләнеп кайта? Син.
Мен анда тавыш режиссері болып эшлейм. Аппаратурада отырасыз. Әйе, шулай инде үзебезчә әйтеп әйткәндә. Халыклар дуслыгы йортында үткәрелгән мероприятиялар, концертлар, чараларда минем белән тагын дус егетем Фәрхәт эшли. Аның белән икәүбез шулай бер-беребезгә Начальнигы. Синең подчинен не белә? Безнең бүлек мөдире. Әйе, без инде шул чаралар уздыру бүлеге мөдиримен. Мин мөдире шуңа. Ну, начальник дигәндә бөтен кеше дус, шуңа күрә бөтен кеше үз эшен белеп эшли, Дуслык анда. йортында башкача булырга мөмкин. Әйе, дуслык йортында. Дуслык йортына тиге ызгышып, талашып, сугышсам битмәсәк булыр. Әйе, дөрес түгел инде. Беренче кыймакларыбыз әзер. Әйе, шундый. Исур, синең чикәләр. Монда Минем хәлләр дә әйбәт, Аллага шөкер, алга таба. Хәзер мин монда солашакмын сметана, Әйе. кайбак. Татарча әйтеп әйткәндә. Бик кызык ошаган иде. Шулачак бу. Безнең эшләр алга таба бара. Бауыр әзер диярлек Гөлназның инде. Бауыр кыймагы әзер, Исурның кыймагы әзер. Хәзер вакыт алганда чылынып, Пардон, да ямшарып тора. Һәм бәрәңгенең без суын чыктык да, һәм бу бәрәңгә нигәдер сарымсак сала. Нигәдер түгел, тәмле була шулай. Әйе. Бәрәңгегә инде менә шушы рецепт белән пешерсәң, яшь бәрәңгене, яшь бәрәңге тәмле була инде. Авылда инде шулай итеп пешерә. Мин инде хәзер яшь бәрәңге табу бик кыен. Безнең әле авылда әни, Илсурның әнисе инде шушы яшь бәрәңгене аннары тобадан чиктиреп кыздырып, ул әни пешергән иделәр инде. Ой, бәрәңге, карап торыша бер бәрәңге кебек кенә. Ну, бәрәңгене ашасаң, телене итасың инде. Бик тәмле. Yo, бик оста эшләгәнгә, әйтәм бит, ошап тора, күренеп тора. Шак белән дә оста эш иткәне салатка керештең. Әйе, мин салатка керештем. Без инде Башлап хәзер салатны, менә шушы авокадоның мякотин алабыз да, иченә шушы салатны салабыз. Салат аның içinde була. Әйе. Шуны. Менә сиңа бу, яхшы. Сезнең буш вакытыгыз, әйе, мисәсен. Майды салат. Май саламын да, әзрәк кенә аны талгын гына утта тутып алабыз. Әзгәне. Буш вакытыгыз ничек узасыз? Ничексез? Яшьләр хәзер нишләр икән? Беләсең килә. Ой, безнең дә шундый сорау булат. Нәрсә эшлиләр микән алар? Син В ничек? общем, каян буш вакыт алырга микән? Буш вакыт. Безнең, менә беләсеңме ничек? Безнең бит инде шимбе, Эш нормированный түгел. Ансыда юк, нормированный түгел. Без инде менә безнең берәр ял көне килеп чыга микән, менә шундый 3-4 көн булса, без инде авылга кайтырга җыенабыз шунда. Авылга әйе, булышып, әзме дә булса шунда әни янында булырга тырышабыз инде. Син хәзер менә авокадоның ишен чистарттың. Әйе. Бу инде менә Инде битка ясыйсың син хәзер. бик вак итеп торырга кирәк, чөнки ул инде менә шушы ишенә сыйырга тиеш. Моны инде без икегә бүләбез, ике кисәк авокадо булгач, монда әле без хыяр турыйбыз, лимон согы белән, черри белән, күкәй, йомырка, Әйе. һәм әзгенә сыр, һәм инде безнең руккола мөһим шундыйдыр. Шуларның барысын да монда тутырачаксың авокадо. Әйе, тутырырга тырышырбыз. Не. Яхшы бәйрәмнәрдә күбрәк эшлисез. Үзегез бу бәйрәмнәрне үткәрәсезме? Шул 14 февраль. Гашыклар көне. Мин 8 март ул бәйрәмнәргә карашыгыз ничек? бәйрәмнәргә килгәндә Казан театр училищесына укырга килгәч, безгә укытучылар әйттеләр. Менә сез белеп килдегезме, директор әйтә. Сез бит менә артист булачак кеше, бар шундый һөнәр ияләре. Алар полиция хезмәткәрләре дип аталалар хәзер һәм артистлар, алар бернинди бәйрәмнәрдә дә ял итмиләр, алар анда эшлиләр. Эшләр булмасын Сабан туй, булмасын шул 8 март яңа ел. Минем бала буларак инде 14 яшьлек бала идем бу вакытта. Күңел төшкән иде әлбәттә, ничек инде ул әйтәм, Сабан туйда ял итмисең. Менә артист булып эшләп киткәч, инде шул сферада эшләгәч, киресенчә хәзер ял итеп йөрисе дә килми. Шул сферада шуның içinde, шул бәйрәмнең içinde кайнашасы килә. Юк, Сабан туй аңлашыла. Бар бит шундый бәйрәмнәр, шул 8 март. Аны бәйрәм итәсез, бейсә, ул көнне эшләп айрым тагын үзегез бәйрәм итәсез. Монсын чигрәк булыр. Ул бит инде менә сез Алып барышлар гаиләсенә, икегез дә алып баручы ди. Икегез дә эшләде 8 мартта. Менә карагыз, менә Хатынгызга бәйрәм кирәк. Син Хатынгызга бәйрәм кирәк әлбәттә инде.
Ул бит инде күбрәк бәйрәм булса бүләк дигән сүз бит инде. Бүләге бирсә, стәле булмаса ярый. Менә бүләк Табын дигәндә бирсә Илсур инде ул яктан бик теге романтик түгел. Күбрәк инде безнең бүләкләребездә Кешеләргә яратмый инде бик. бүләкләребездә менә мин белмим сиңа нәрсә бүләк итәргә дине. Сиңа нәрсә кирәк дип сорый ул башы миннән. Мин инде чиратым, бер кирәкми инде дип шуның белән кала. Без күбрәк Bilməsən barbar üpkəli indi бүләк itməsən indi kирәкми иде дә. Dostlar, bizning uyda bərəngə pişkən. Gülnaz, barысы da әзір, бик тәмле күренә. Bir neçə minutdan ana indi хәзер кап-кара biz дегустация ясарбыз. Сиңа да йомырка кирәк булды. Бу начинка сәчен шулай бит. Әйе, берәү генә. Илсур, синең хәлләр ничек? Хәзер хәлләр алда гөр, менә салат әзерлибез. Синең салат булгатып ашытырган салат шулай. Әйе, майонез. Әле авокадо күргәч, Илсур, бу нәрсә соң бу авокадо? Мин ашый торган әйбер түгел бит бу дия. Мин тәм юк алай димә, бик тәмле әйбер. Менә үзенә дә ашап китте бугай. Иде ашыйсызмы санда менә теге Экзотический. Мәйе, экзотик җиләк җимешләр, яшелчәләр еш куанасызмы рационда? Кемдер бит әйтә, бар шундый бер әйтимме, яисә шундый ышану дип әйтикме? Без мәсәлән яшибез икән Татарстанда. Бары тик Татарстанда үскән ризыклар гына безгә файдалы дип. Чит илдәге ризыклар аның хәтле файда китерми. Әйтик шул авокадо мәсәлән. Ул бездә үсми, димәк ул безнең организмга кирәк түгел. Юк, һәм авокадоны бит еш ашап табылмый. Аны менә ашасаң инде шул берәр нәрсә генә ясасаң шул. Аны айрым ашап буламы соң авокадо? Айрымда ашап булмый икән. Kullanılmıyor, kullanırga yaratırız. Теге экзотическийләргә килгәндә ул фруктлар әлбәттә ашарга кирәк. Менә шул әйтик, мандариннар булсын, хөрмәләр. Мандарин инде ул бездә үсә инде ул Татарстанда. Просто теге өлгермәгән шуңа. Аларны ашарга кирәк. Менә магазинга керәсең, анда теге экзотический әйберләр, белмәгән әйберләрне без әлбәттә алмыйбыз. Ананас алмыйсыз. Юк, ананасны беләбез бит инде без. Анда бар бит әле фейхуа, тагын җиншинди. Телгә ятмаган, без күрмәгән, без белмәгән шундый ризыклар. Менә Таиландта булган, менә әни Таиландта булып кайткан, алып кайткан, аннан шундый тәмле әйберләр. Менә бер ашап карарга гына. Әллә нәрсә китәрлек түгел. Тегендәгеләр шуннан исләре китәдер әле үзләренең. Шулайдыр инде. Алар безнең бәрәңгегә ушулар китәдер, аларның. Кем белә. Әле миңа әйткәннәр, бәрәңге безнең илнеке түгел ди. Бездә Америка ризыгы да. Илсур, мен син бәрәңге буенча бик зур специалистсың. Хәзерге вакытта үстерәсең бәрәңгене? Әлбәттә үстерәбез, бер бакча, безнең 18 соты. 8 гектар дигән тагы. Түгел, гектары басуда. 8 соты бакча. Бакча бар, Бүтән исендә шуны бәрәңге үсәме? Бүтән исендә дә үстерәбез бәрәңге. Бакчаның арттагы бер ышына гына әзрәк кенә кабак утыртабыз инде. Ансы да үзебезгә түгел, бер-икесенә калганнар малларга ашатырга. Бәрәңгене инде анда шул үстермисең бит инде, кайбер кеше инде. Үстермисең, кем эшкәртәсең шуңа дип башканы? Сез җәй буе яшисез. Әле менә Гөлназ белән танышкач, әни белән таныштырам дигән предлог астында сылтау белән алып кайтып киттем Гөлназны бәрәңге утыртырга. Теге елны була инде, ул елны бәрәңге шул тиклем нык уңды. Базга сыймыйча базның борыныннан булган иде бәрәңге. Гөлназ кайтканга. Анарсын бу елда кайтып утырттык. Билә капчык бәрәңге алып киләсең хәзер киткән сайын. Капчыклап түгел, күп итеп алып килсәң шиңә бит инде ул. Теге әзәзләп үзебезгә җитәрлек итеп ашадык. Һәрхәлдә сатып алынган түгел инде. Ул акча җибәргән дә түгел. Ул бит файдалы, файдалы, тәмле бит инде, үзем пешергән. Ярмалы таралып тора. Мин сиңа әйтим, акчаныш бәрәңгеләре. Шулай, аны бер айдан соң теге яшь бәрәңгене алып ашаулары үзе бер бәйрәм бит инде. Бездә буласы. Шуннан бирле Гөлназның инде хәзер теге әйдә. Җаным туган якка кайтабыз. Як, тагын бәрәңге утыртыргамы дип. Хәтта кыш айларында да кайтмый Гөлназ. Кыш айларында бәрәңге утыртырырлар мине дип. Юк, андай бер юк, Гөлназ эштән курыкмый. Тагын сыерда сол карыйсы килә буга инде. Они мал туарларда асрыймы хәзер? Мал туарда асрый, ягъни зоопарк. Шулай ике сыерның ике бузавы, казлар, тавыклар, сарыклар да бар. Ну, алайса сезгә кышка запас әйбәт икән, зарланырлык түгел. Яни шул безнең өчен дип тырыша инде, әйтәбез дә инде, әзрәк кимет дисәң кибез бит инде, нигә интегәсең дин. Сезнең өчен бит инде, сезнең өчен дип. Анарысын ике кулыма бер нәрсә эшләп ятыйм, анарысын дип. Әнинең исеме ничек? Тәнзилә. Тәнзилә апа.
Siz молодец. Рәхмәтләр әйтеп әйе. Сәлам. Бәрегез артык бәрәңгәр булса, алар кайтканда тиеп, багажникка салып, шунда тәмле көрәш тапшыру өчен дип тә. Ул җибәрә ул. Музыкаль пауза. Каршылыгыз сәхнәдә. Илназ, Илсур, Шарипҗановлар. Татарстан алкыган кешеләре. Әйдә иркәм алып барам, мин барам Карсуына. Киттек. Карсулары шифа диләр, йөрәк ярсуларыннан. Яли иркәм карап кара. Кара күземә генә. Карасаң күземә генә. Булам үзеңә генә. Яли иркәм карап кара. Hey hey hey. Кара күземә генә. Карасаң күземә генә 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 генә. Булам үзеңә генә. Карасаң күземә генә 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 генә. Булам үзеңә генә. Булам үзеңә генә. Молодцы, молодцы. Сіз мұның ритмында өзгерткенсіз бит біраздан, мұнда өзгеріштер керек янда. Ритмында әзірәк инде Синкап ердің не бола баштамады. Егетләр теләші, балық бистәсе егетләре менә шулай итеп генә дип баян белән шулай җырлап утыралар иде. Мин шуннан аны урлап алып кайттым. Идеясын деген. Каршы да булмадылар миңа калса. Теләші һәм балық бистәсе бар. Балық бистәсе егетләренә шундый идея өчен шулай зур рәхмәтләр. Бәлки башка районнарда да шулай итеп җырлый торганнардыр, ләкин анда күреп алдым. Янсы булды. Булса, безнең инде нәрсә генә эшлисе калды соң монда? Мин менә заправка ясыйм да хәзер, һәм инде бушатам менә шундый инде әзер. Эштә бетте кебек бит инде. Һәм кабаттан тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы Ачык акционерлык җәмгыятенә үзебезнең чиксез рәхмәтләребезне белгертик әле. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм достар игътибар, Кукмара мәрмәр эслекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик эслек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагын да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль табак һәм чуеннарны Кукмара коллекциясенә табар. Һәм достар игътибар итегез, Кукмара табаларын, кастрюльләрен алганда аның төбендә фирменный уеп ясалган Кукмара логотипы булырга тиеш. Бары тик сыйфатлы һәм дөрес савыт-сабалар гына алыгыз. Я безнең ризыкларыбыз инде әзер. Сезне хәзер озатабыз бер серле бүлмәгә. Сез анда көтеп торасыз, безнең монда сезнең урынга белгеч киләчәк. Ул үзенең бәясен, нәтиҗәсен әйткәннән соң, безне капитан чакырып алып, аның әйткәннәрен сезгә мин сөйләп бирермен. Сөйләштекме? Хәзер тыныч күңел белән саубуллашабыз, сезнең белән саубуллашабыз берничә минутка гына. Чакырабыз белгечне дегустация ясар өчен. Я, дуслар, карагыз, белгеч эксперт нәрсә сөйләр икән бүген Гөлназ һәм Илсурның ризыклары, рецептлары хакында. Белгечебез монда килгәнчә берникадәр реклама. Дуслар, кабаттан бездә тәмле көрәштә кунакта, тәмле булсын рестораннар шелтәре директоры, ресторатор, хуҗа бикәсе дип әйтәләр. Риза Хәсәнова, Риза апа, хәерле көннәр. Бик тырыштык, әзерләдек. Күреп торасыз, бик матур. Бик матур. Менә коридордан, этаждан менгән вакытта шундый тәмле исләр чыккан, шуның кадәр. Гел сездә алай булмый, төрле вакытларыгыз була. Бүген инде бигрәк тә. Бүген бигрәк тә караш. Беренче карашка ничек керә? Беренче карашка, субханалла, шуның кадәр матур аны бизәгәннәр. Менә шундый оформлениесе бик матур, помидорлары да бар. Шул вакытта яшел тәмләткечләр дә бар, руккола бар, сырны да уып җибәргәннәр, кулланганнар. Менә дегустация ясармын. Гаепне тапсаң табып була. Әз генә менә бу сырны ваграк угыштан уып җибәрер идем. Мин шулай дип әйтер идем, матурлыгы өчен генә. Булай бик матур. Бу безнең авокадо, Ишен алып, шуны булган төрле фаршировать итеп куйганнар, бик матур, бик оригинальный, бик матур. Затлы ресторан ризыгы дип әйтер идем мин моны.
Элек салап салатны. Салатны. Монда инде бауыр. Калганы күреп торасыз бауыр. Монда бауыр әзерләнде. Бисмиллахиррахманиррахим. Мин әз генә шулай дегустация Пробуй. ясарга яратам. Ничегрәк икән? Ни үзем калып кармадым, белмим, әйтә алмыйм. Тузы жеңел булырга мөмкин, чөнки тузны бик күп ашамыйм диде. Мин алдан әйтеп куям, бу якта туз азрак булырга мөмкин, туз бу якта күбрәк булырга мөмкин. Әйбәт, тузы да әйбәт. Тузны бит инде без өстәлдә дип әйтәбез. Аны һәр вакытта да Кемгә җитми, җитми салып ала, аның артыгын гына алып булмый. Шулай. Һәм бауыр кыймагы. Бауыр кыймагы бәрәңге үзебезчә авылча, русча по-деревенски. Авылча бәрәңге кабыгы белән бөтен витаминнарын үзендә калдырып әзерләгәннәр. Менә тәлинкә бар кирәк булса. Шуннан гына булай гына әз генә миңа ярый. Менә соус каманып, соусы да бар. Соусында яшел тәмләткечләр бик салганнар. Ул файдалы инде ул белгәнегезчә организмга. Әшкелтем генә. Монда тәм бар, бик тәмле. Бик оригиналь соус. Лимон соусы алгандыр. Әйе, бик оригинальный соус. Тәмлеме? Бик тәмле. Бәрәңгене инде ашап тормыйм. Бәрәңге күренә. Бәрәңге күренеп тора. Бәрәңгене куап карадым инде, түзмәде. Чөнки авыл мин үзем. Бәрәңгене ничек кенә әзерләсәң дә бәрәңге инде ул. Безнең Тәмле әзерләде. Ул шуны да тәмле, бик тәмле. Мин алдан әйтеп куям аның өчен. Я. Икенче аппетитны китереп тора, бик тәмле, бик матур. Икенче катнашучыбыз. Аның салатында бар шулык ингредиентлар, ләкин юк помидор. Һәм нәрсәсендер беразна үзгәртте ул анда. Мин үзем күреп өлгермәдем нәрсә үзгәрткәнен. Достар, хәзер сезгә вакытта саны экраннарда күрәсез, ул рецептны язып ала аласыз. Монда рукола истәгән дип уйлыйм. Әйе. Рукола истәде. Тауык ите бармы? Тауык ите түгел, шул ук авокадоны. Авокадосы йомырка күренә. Әйе. Ярар. Бар иде. Теге салатта анда ичендә помидор булса, анда помидор. Помидорны кайга моторлык өчен куйды. Аерыламы тәмләре? Тәмләре аерыла. Чөнки монда бальзамик уксус та кулланды. Әйе, бик тәмле тәме. Бик тәмле. Яхшы булган бу? Әйе, бик әйбәт булган. Затлы рестораннарда биреп буламы? Әлбәттә була. Рецебын мин дә язып алырмын. Яхшы. Һәм биф строганов дип әйтәбез инде. Биф Строгановның Строганов ща бауыр. бауыр. Киселеше матур. Шулай ызыншалап, шулай киселергә тиеш. Әйе. Суган шулай бик Строгановта күренеп торырга тиеш. Бик матур. Әйе, соусы да бик матур, тәмле иттереп күрелә, матур иттереп яшел тәмләткечләр белән. Инде монда шундый суда, тызлы суда гына пешкән бәрәңге, аннан соң пешеп чыккач, ул аны тагын ак майда менә булай китереп. Авылча. Әйе, Коръән ашларына шундый матур иттереп бирә торган ризык инде бу, әйе. Бик шундый, бик оригиналь иттереп әзерләгәннәр. Бик вакытсыз. Әйе, бик. Бигрәк ыстамаклысыз. Калып карагыз әле. Бик тәмле. Булган? Пешкән. Йомшак? Каты да түгел. Мин әйтәсе сүзләрне Булат авызымнан тартып аласыз. Я, Ризапа, инде нәтиҗә чыгар вакыт җиттем. Кемгә беренче урын, кем устарак? Анда сезгә авыр булачак бүген. Булат, бу якта да шундый тәмле иттереп бауыр әзерләнгән, бу якта да шундый матур иттереп бауыр әзерләнгән. Шундый тәмле, бу якта да салат, бу якта да салат. Мин инде монда авызымны күтәреп, бу як тәмсез, бу як тәмле дип, бу көндә, бүгенгесе көндә шушы минутта шул сүзне әйтә алмыйм. Икесе дә шуның кадәр тәмле иттереп, матур иттереп әзерләнгән, матур иттереп табынга чыккан. Иң мөһиме ансы да матур бит. Уңган, булган монда артистлар. Ничек иттереп җырлыйлар? Һәм ничек иттереп эшлиләр? Артистлар бик булганнар. Тигезлек билгесе алайса. Әйе, икесенә дә мин тигезлек билгесе куям. Сөйләр шатланырлар инде алайса. Бүген теге сез гаиләдә бер низакны булдырмыйча калдырдыгыз. Чөнки бүген ирле хатынны килделәр монда кыз кеше иде. Монда җегет бик матур иҗади гаилә, иҗади тандем, сәхнәдә бергә, тормышта да бергә, менә өйләнешкәннәрдә дә бер ел гына Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар иде. Субханалла, гаиләләре тигез булсын, матур тормыш итсеннәр, әйе, матур иттереп җырласыннар. Сәхнәдә ничек, гомумән табигатьтә кеше ничек, эшендә дә шул, сәхнәдә дә шул, үзен күрсәтә белә, ризыклары да тәмле. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт Ризапа, менә төгәл барысын да әйтеп биргәнегез өчен. Бүген тагын
тигезлек белгесе, нишисең менә кешеләр бер тигез иде. Шуңа күрә зур рәхмәт тәмамга килгәнегез өчен уңышлар сезгә теләп калабыз сезнең эшегездә, авыр җаваплы һәм тәмле эшегездә. Мин инде исегезгә төшерәм, бүген белән безнең кунакта тәмле булсын рестораннар челтәре рестораторы, директоры, хуҗабикәсе Риза апа Хусейнова иде. Риза апа, бик зур рәхмәт сезгә тагын бер кат. Ярый, исән сау булыгыз. Очрашканга кадәр. Амин, шулай булсын. Риза апа белән саубуллашабыз, Гөлназ Илсорны чакырабыз. Я, безнең нәтиҗә чыкты. Илсур Гөлназ, Гөлназ Илсур. Әйтим, нәрсә әйткәннәре? Нәрсә әйткәннәр? Ай, сөйләде. Ай, сөйләгәндә бер үк инде теге куркак күрмәгез, сөйли күрмәгез. Начар сөйләде, бар тик яхшы сүзләр генә, яхшы матур теләкләр генә. Барысына бик шатты, барысы бик күркәм, бик хуп. Монда бердән бер киңәш кенә булды, мәсәлән, синең сырың туралган бит. Әйе. Эре угыштан түгел, вагырагыннан ди. Вагырагыннан булса матуррак кына базир шуңа. Ладно. Монда бәйләнерлеге бер юк. Капкарады бик йомшак, бик тәмле, бик пешкән. Синең дә резин капкарады. Һәм беләсегез килсә, бу бик сирәк була. Ләкин була тигезлек билгесе. Белмичәсең монда ир белән хатын торганын, егет белән кыз торганын белмичә ул тигезлек билгесе куйды. Мин әйтәм, Риза апа, сез бүген бер гаиләдә низак булдырмыйча калдырдыгыз. Шуңа күрә мин икесен дә котлыйм. Молодец, Илсур. Монда тигезлек билгесе кую. Минемчә инде егет кешегә инде ул инде үзегез аңлыйсыз. Дәрәҗә шуңа күрә бүген бүләкләүне башлыйбыз Илсурдан дип уйламагыз. Баштарак барабыз. Безнең джентльменнар буларак Илсур шуңа бары бер гаиләгә кайта инде ул. Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмара металл заводы ашыган сәнәҗмәтнәр. Әлегә таба мәрмәр истекле инновацион таба бу. Сиңа бүләккә генә. Ой, рәхмәт. Монсы белән син генә пешерәчәксең, кыздырачаксың. Шушы табартынагына килгәнек без. Әйе. Шул таба белән каршы алачаксың Илсурны. Сиңа калса анда каядыр. Әйе. Син оборонага, менә сиңа шул таба. Егет таба белән каршы алганда, оборонага белән бу таба белән башлыйсың. Әйе, щит синең шул булачак. Котлыйбыз тагын бер кат, зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт үзегезгә. Тәмле рецептлар күрсәткән өчен, тәмле көрәш күрсәткәнегез өчен. Һәм сезнең теләкләр безнең тамашачыларга шулай мөмкинлегез бар. Рәхмәт. Без инде беренче чиратта рәхмәт бик зур менә тәмле көрәш тапшыруын оештыручыларга, барлык персоналга бик зур рәхмәт. Инде монда катнашырга күптән теләк бар иде. Ләкин ниндидер куркыныч бар иде. Инде кияүгә чыгып менә бергә тормыш иптәшем белән монда килү, ул хәзер куркыныч түгел. Барыбер бергә. Сакчы яклаучы бар. Менә мондый нәтиҗәдә ясагач, икебезне бер көнне дә нитмичә, Күтәрмичә, аермыйча. Ул бик бик зур рәхмәт. Зур. Бик зур рәхмәтләрем шулай оештыручыларга, ТМТV каналына һәм тәмле көрәш тапшыруына Булат сиңа. Бик зур рәхмәт. Һәм инде телевизор караучыларга бары тик тәмле ризыклар һәм Күкмара заводында пешерелгән ризыклар гына ашарга телибез. Амин, амин, амин. Шулай булсын, дуслар, бүгенгә тәмле көрәш тапшыруы тамам. Зур рәхмәт игътибарыгыз өчен, караган өчен. Һәр вакытта әйтәм, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне ТМТV телеканалынан һәр даим күзәтеп барыйк. Саулыгыз, саулыгыз. Пока-пока. Саулыгыз.